Хайырлы иртә, хөрмәтле тамашачылар, Россия бер телеканалында Татарстан яңалыклары. Тур эфир студиясында Айзилә Батырханова. Россия авыл хуҗалыгы министрлыгы 2020 елда авыл хуҗалыгы техникасын модернизацияләү буенча Татарстан уңышларын билгеләп үтте. Ел башыннан Татарстанда 2350 берәмлек авыл хуҗалыгы техникасы. Шул исәптән 410 трактор, 187 ашлык җыю һәм 53 азык җыю комбайны, 1700-дән артык башка авыл хуҗалыгы машиналары һәм җайланмалары сатып алынган. Шулай ук ташламалы кредит бирү һәм авыл хуҗалыгы техникасына лизинг программалар буенча да Татарстан алда бара. Татарстан сөте Мәскәү сыйфаты 2020 конкурсында җиңү яулады. Кайнатылган сөт категориясында Яшел Үзән сөт эшкәртү комбинаты продукциясе иң яхшысы дип табылды. Конкурста бөтен Россиядан продукция җитештерүчеләр катнашты. Катнашучыларны башта эксперт советы сайлап ала, аннары иң яхшыларга халык тавыш бирә. Ә финалга чыккан продуктлар аларның сыйфаты һәм этикеткада күрсәтелгән мәгълүматның реаль составка туры килү билгеләнә торган лабораториягә җибәрелә. Безнең телерадиокомпания ветераны Татарстанның халык артисты, күренекле җырчы Рафаэль Ильясовны халкыбыз соңгы юлга озатты. Аңа 81 яшь иде. Рафаэль Ильясов барыбызның күңелендә ачык, улы җанлы кеше, кабатланмас, моңлы тавышлы халык җырчысы булып калыр. Радиобыз шуның белән бәхетле. Безнең халкыбыз шуның белән бәхетле. 50 меңнән артык җырлар язмасы бар фондыбызда. Аларның барысы да диярлек Рафаэль абый кулы аша узган, сәнгать советлары аша узган, ул эшләгән сәнгать советлары аша узган. Рафаэль абый күңелебездә ул һәрвакыт якты кеше булып истә калачак. Бик тыйнак, сабыр. Аның моңлы җырлары, аны сәхнәгә чыгып залны җылатканнары, дәртләнгәннәре барысы да истә. Әлбәттә, ул бик артисты. Әлбәттә, ул бик талантлы кеше. Һәм үзегез беләсез, бик әдәпле кеше. Үзебезнең кеше иде. Менә коллективның хөрмәтле кешесе иде. Музыкаль тапшырулар редакциясе композиторлар, язучылар, шагыйрьләр өчен, җырчылар өчен үзенчә бер штаб иде инде. Бөтен шуны киләләр, кайчан язылырга, ничек язылырга, кайчан худсовет эшли. Шул вакытта худсоветның составында яңартып торып, таләпчән кешеләр белән туплый идек. Менә җыллар буе шушы яхшы җырлар, матур җырлар, тыңлап туймаслык җырларны дан шундый зур фонд топланды. Безнең бүгенге музыкаль тапшыруларны, программаларны халык жарата икән, шул вакытта тупланган җырлардан тезелә ул. Һәм истәбәле интернет радио ачтык без Татарстан авазы тәүлек буе эшли торган. Аны да халык бик яратып өлгерде, чөнки шушы классикадан. Халыкның моңы жарата иде, үзен аның моңын халык ярата иде. Шуңа күрә ул халык мәхәббәте лауреаты дәрәҗәсенә иреште. Татарстан Милли китапханәсенең күргәзмәләр залында Татарстанның халык һөнәрчелеге буенча сәнгать эксперт советы утырышы булды. Утырышта халык һөнәрчелеге тармагы буенча кече һәм урта эшмәкәрлек субъектларына ярдәм итү максатыннан бирелгән хөкүмәт грантларын алучылар катнашты. Әлеге утырыш Мәдәният министрлыгы тарафыннан оештырылды. Быел барлыгы 13 кешегә грант алу мөмкинлеге бирелде. Аның гомуми суммасы 5 миллион. Бер кеше бу сүзенә милли код, культурный код үз мәгънәсен кертә. Ләкин минемчә ул тормышыбызның төсләрен күрсәтергә тиеш. Нәрсә без ашыйбыз, нәрсә киябез, нинди фикерләр безнең башларыбызда, шушы сорауларга безнең милли код җавап бирә. Шундый осталар безнең халкыбызда булса, безнең киләчәге булачак. Казан Федераль университеты ярты гасырдан артык татар яшьләрен берләштереп, аларда җырлау сәләтен ача. Аның алыштыргысы җитәкчесе Ирнис Рәхимуллинның һәвәскәр җырчылар белән эшли белү серләрен Мөршидә Җихан белеп кайтты.
Күп кенә танылган кешеләр, хәзерге галимнәр, язучылар, шагыйрьләр, журналистлар һәммәсе дә студент чорларында Ирнис Рәхимуллин мәктәбен узган. Ирнис Рәхимуллинның максаты Казан университетында үзе нигез салган хор сәнгатен дәвам иттерү. Бушка вакыт уздырмадым. Карантин вакытында җәй көне без әзерләдек һәм бастырдык. Шундый яңа җыентык, җырланмаган әлбәттә. Ул икенче китап, беренче китапта бар иде 27 әсәр, биредә 24. Бу җыентыкта ул бик бай минемчә, чөнки анда классика да бар, бөтен дөньяның милләтләренең халык көйләре һәм татар халык көйләре әлбәттә. Концерт программасы гел яңартылып тора. Араларында Ирнис Рәхимуллин эшкәртүендәге татар халык җырларына тезмәләр, автор әсәрләре дә бар. Ирнис абыйның үзенең шәхси җәлеп итүендә дә ниндер бер сер бар дип әйтәсем килә. Ул үзе дә күңеле аның яшьләрнеке кебек инде җиңел, безнең белән бер дулкында бара ул. Һәр вакытта да безне инде елмайта да белә, күлдерә дә белә, үзенең кирәкле урында инде мәзәкләрендә әйтеп куя. Шуның белән инде безне җәлеп итә һәм инде без рәхәтләнеп, яратып йөрибез. Безгә инде ул үзебезнең өебез кебек, икенче өебез кебек бу коллективыбыз. Соңгы араларда чыгышлары сирәгәйсә дә, тамашачылары тугрылыклы. Татар хорының яшәп килүенә бик сөенеп карыйм. Мин инде әллә таркалып та китәмсең бу хор, нишләп соңгы вакытта күренми дип уйлый торган идем. Ләкин таркалмас. Ирнис абый кебек үзенең фидакар хезмәтен куеп эшләүче кешеләр булган вакытта алар таркалмаячак. Алай гына түгел, күрәсең ул ничек таләпчән. Кайчакта бик каты, шуңа карамастан студентлар кызлар егетләрен ташлап китми. Чөнки шундый нишкә бик авыр, бөртекләп җыелган җәүһәрләр белән чагыштырыпла, инҗе бөртегне чагыштырыпла хор сәнгатенең авырлыгын, алар аның төбенә хәтле төшеп өйрәнгән бит, нишләп китсеннәр. Үзләре алар авыл мәктәпләренә кайтырлар, мәдәният сарайларына китерләр, хор сәнгатен тагын да пропагандаларлар һәм халык җырларын, әле бер генә телдә түгел бит, татар телендә генә түгел, дөнья халыклары телләрендә дә үзләренең укучыларына өйрәтерләр. Иншалла бу хор коллективы яшәр дигән өмидә калам мин. Шушы көннәрдә генә без төрле, әмма без бергә студентлар хорлары фестивале лауреатларын бүләкләү тантанасы булды. Казан университеты хоры һәвәскәрләр арасында беренче урынны алды. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миннеханов хәйр фатихасы белән ачылган тәүлек әйләнәсе эшли торган балалар каналына 12 ноябрь көне 2 ел тулды. Шул уңайдан Шаян ТВ каналы туган көненә багышланган Шаян онлайн бәйрәм концертын оештырды. Бәйрәм чарасында Сәйлән балалар телевизион татар җыры фестивале лауреатлары чыгышы һәм балачак җыры бәйгесендә катнашып җиңү яулаган 5 клип тәкъдим ителде. Махсус кунак буларак Эльмира Калимуллина, Илгиз Мөхетдинов, Зарина Вилданова һәм Илгиз Шәһрәзиев катнашты. Республикабызның милләтебез балаларының киләчәге өчен, телебезнең киләчәге өчен, милли традицияларны сакланыш өчен безгә бу телевидение бик кирәк булган. Әгәр дә ул булмаган булса, без аның никадәр бу әһәмиятле танып та бетермәгән булыр идек. Президентыбызга бик зур рәхмәт. Татарстанда ТАССРның 100 еллыгын бәйрәм итү кысаларында «Минем тарихым, минем Татарстан» бөтен Россия иҗади эшләр бәйгесенә йомгак ясалды. Конкурсны Татарстан мәдәнияты министрлыгы һәм республика традицион мәдәниятны үстерү үзәге оештырды. Оештыру комитетына килгән 400 эшнең һәрберсендә Татарстан белән горурлану да, аның өчен җан ату һәм ярату бар. Жюри әгъзалары катнашучыларның эшләрен 5 номинация буенча бәяләде. Җиңүчеләргә кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Benim işim үзебезнең географик атамаларның килеп чыгу тарихлары иде. Бу эш минем 1994 елда башланып китте һәм инде 26 ел буена эшләгән шушы тикшеренү эшчәнлеге бүгенге көндә инде чыннан да җиңү яулагач мин бик шат. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Айзилә Батырханова бүгенгә сезнең белән сау булашам. Ял көннәре күңелле һәм файдалы үтсен. Исән-имин булыгыз.